Тантаналы шараға старт беріп, залға дәулет гимні астында Россия Федерациясы Татарстан Республикасы байрақтары кіртілді. Шарада катнашучыларны район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Шушы ныклыкны, бердәмлекне һәм инде шушы төзелгән әйберне безгә югалтмыйча, тагын да зур дәрәҗәләргә җиткереп, җирлеге өчен, республика өчен, ватаныбыз өчен хезмәт итәргә тиештер. Бер гасыр тарих үтте. Әлбәттә инде бу салынган нигезне киләчәк буыннарга да татар милләт буларак, аның гореф-гадәтләре, аның традицияләре, аның тормышын саклап, әлбәттә без хезмәт куярга тиеш. Рамил Муллин фидакар хезмәтләре республикабыз һәм районыбыз үсешенә керткән өлешләре өчен бер төркем райондашыбызга тасыр төзелүгә 100 ел истәлек билгесен тапшырды. Мин үземнең депутатлык чорымда районның газлаштыру буенча бик нык көч куярга туры килде. Иң беренче үзебезнең Киров колхозының дуңгыз фермасына, чөнки анда үзем эшлидер. Депутат бланкасы зур көч бирде. Hem ona kişiler şu kadar itibarlı ya. Депутаттан запрос керек екен, оны үтәмейчә калмадылар. Татарстаным белән, Мөслимем белән горурланып яшим. Чөнки бу кадәр тәртипле, бу кадәр матур, бу кадәр төзек җир тагын кайда бар. Монда минем әби бабамнар, әти-әниемнәр гомер кичергән. Мында легенда резолюция тора. Мобилизация необходима деген. Товарищи, горячо приветствуем создание Татарской Советской Социалистической Республики. Ура, товарищи! 1920 елга вакыйгалар яңартылып, Татар автоном Совет Социалистик Республикасы төзелүе турында хәбәр ителде. Районыбызның күренекле шәхесләре Мөҗәһит Әхмәтҗанов, Моряк Юсупов, Тәскирә Низамиева, Роза Низамова, Рушат Султанов республика район тарихын барлады, бүгенгесенә бәя бирде. Чыгышлар Миргарифан Ханнановның Ак буйлары җыр һәм бию ансамбленең җырлары белән үрелеп барды. Ятта әйтегез, беренче тапкыр килдем мин. Рукада сөйләм, теге безгә әйтәләр, мөслиминде кичкене генә авыл беделәре элек заманда инде, Союз заманында. Хәзер мин килдем, шаккатты. Бу көндә мөслимне шушындай халәттә күреп, һәм шушы вакытта безнең татарча яшәүләр, бездә татарча язылган. Ялтырап тора бөтен әйберләр шундай дигән. Күрәм, эш бара монда. Монда дәвам итә, перспектива бар монда. Монда бу залга мөслимнең йөзек кошлары җыелган. Җырласам, җырларымның башыдыр сез. Кулымдагы йөзегемнең кашыдыр сез. Нур Әхмәдиев шулай дип язган. Мин дә шул сүзләрне бунда залда утыручыларның барсына да әйтәсем килә. Шарада катнашкан һәркем республикабызның, районыбызның данлы үткәне, яулаган урыны белән горурлануын белдерде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.